Көңелдәге ватан тартып кына тормый, ул тагын да көчлерәк итеп үсәргә ярдәм итә икән бит. Моны быел Казан Кремлендә узган Тат культ фест күрсәтте. Монда төрле стильләрдә, жанрларда иҗат итүчеләрне күреп була иде. Әмма нәкъ быел алар аерылып торды. Нурминский, Гауга рок төркеме, Зәринә Шикләвек, Джуна, иң көтелгәне башкарма төркеме. 80нче елларда Финляндиядә оешкан татар рок төркеме таралган була, әмма быел Казанга килер өчен берләшәләр. Ни өчен башкармадан соң татар җырларын төрлечә башкарган мөмкинлекне аңлыйсың? Татарча иҗатка яңача караш үрнәкләре Айзат Шаймардановтан. Кайтуыңны сагынырмын җыры. Башкарма төркеме Татарстанга сусап кайткан кебек яңгырый. Казанда соңгы концертлары нәкъ 30 ел элек булган, ләкин башкарма түгел, нәкъ менә тамашачыларның кайтуларын сагынган. Ахырдан җанатарлар автограф һәм фотога төшәргә чираттырды. 30 ел үтте, Арugatti Елмида Andiga. No monda görösen Kazandani bit üzgärgän monda. Taksida tönäkildek, ondan sonra min aytdim harlikichlar, anaytdi harlikich, ondan sülerge başladık. Bit kızık idi. Aru bik yemne çeçekler koyganlar. Aru isem gitti. Şondi Зәңгәр томан җыраларда бөтенләй башкача яңгырашала. Монда рок элементлары да авазларының мишәрчә яңгыравы да, әклиме җыры Ауропаны татарчалаштыра. 30 елдан соң алар сәхнәдә дә, урамда да татарча җырлап йөри. Җирдә яшәү кадерлесин булганга. Башкарма төркеме 1985 елда яша. Финляндия башкаласы Хельсинки шәһәрендә. Анда яшәүче 1000-гә якын татар мәхәлләсендә чәй кичәләрендә җырлый башлыйлар. Бер гасыр элек Түбән Новгород янындагы Сирга чакларыннан фин җирләренә күчеп киткән бабаларының 4нче буыны алар. 90нчы елларда Мәскәү һәм башка шәһәрләрдә концерт бирәләр, ләкин шуннан соң төркем тарала. Быелгы Таткүл фест аларны кабат берләштерде. Әмма татар рок төркеменә беренче итеп 60нчы еллар азагында ук нигез салалар. Ул вакытта The Sound of Чингисхан төркеме яша. Башкарма шуларның дәвамчысы. Дөньяның иң беренче татар рок ансамблы The Sounds of Чингисхан 1968-69 елларны корылды. Хиялләндек мәктәп егетләре булып, качандыр татар музыкасын көнбатыш стилдә, көнбатыш инструментлар белән уйнап булмас иде икән. Çünkü biz Beatles bilen, Rolling Stone, Jimi Hendrix, Eric Clapton, алар белән үстек. The Sound of Чингисхан Таткүл фест сәхнәсендә татар халык җырларын яңача рок элементлары белән уйнады. Менә озын юлның тузаны. Барабаннарда исә 66 яшьлек Акыйф Бәшәр Чингисхан төркемен коручыларының берсе. Казанда ул беренче тапты. 15 yaşında idem ol вакытта. Әле 66. Kartapalar yaratmada biz andik kattas unadık. Anan kilälər tege bororga bizning köçbergeçlerge de törlügələkin. Ama yakşı bargan. bik tege melodialarını bik südek. Şunun için teledik biraz bu könge kitererge. Yerlautçılar var, uynauçılar da. Bizning de ele ansamblda biraz yaşarakta azalar var da anan ümit itemiz diye. Bizden de örnek alsınlar da. Совет диварлары ишелүгә Чингисхан башкарма төркеме татар дөньясына бәреп керә. Инде күп еллар алар концерт бирмәсә дә, аларның җырлары интернет киңлекләрендә тарала. Хәзерге заман альтернатив музыкантлар алар бит барысы да башкарманы ишетеп, аның белән илһамланып иҗат итә башлады. Һәм күбесе өчен башкарма ул шундый бик матур, көчле мисал булып тора, үрнәк булып тора. Быелгы Таткүл фестта гомумән яңалыклар күп иде. Радиф Кашапов сугышчы җырчы образында чыгыш ясады. Азули Камалова 6 ай иҗат иткән альбомын тәкъдим итте. Ул ярты ел дәвамында халыктан җыелган акчага эшләнгән. Җыр сүзләре Йолдыз Миңнуллина. Таткүл фестның тагын бер яңалыгы 19нчы гасыр ахыры 20нчы йөз башындагы татар көйләрен заманча аранжировка белән тәкъдим итү. Моңа кадәр аларны тимер тәлинкәләрдә тыңлап цифрлаштырганнар иде.
Әдина Шакир белән Бәтүл Хәйретдин алга таба башкарма төркемендә иҗат итәрме, концертлар көтәргәме дигән сорауга кистереп кенә җавап бирмәделәр. Менә шулай күңел ачып, җырлап биеп, уйнап көлеп, бу кичә без булганга. Ла-ла-ла-ла-ла. Айзат Шаймарданов, Рамзил Гарипов, Игорь Романов, Яңа Гасыр каналы.